Биринчиден, сени яңа жыр чыгаруың һәм аның халык күңеленә хуш килү белән чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт, бик зур. Әнкәй Мин еламыйм җыры Россиянең музыкаль платформасында 14-нче урында торды. Бу бит инде бик зур бәя дигән сүз. Димәк, тамашачы сине күзәтеп бара, тыңлый. Аллага шөкер. Әлбәттә, монда бик зур өлеш керткән минем җырымны, безнең җырыбызны менә шушылай күтәргәннәре өчен, тыңлаганнары өчен, үз иткәннәре өчен иң беренче тамашачыларга, дусларга рәхмәт әйтәсем килә. Инде менә бу җырны шушы платформаларга чыгарырга, шушы җырны булдырырга ярдәм иткән безнең Вахап фестиваленә, безнең продюсерыбызга, барлык кешеләргә дә рәхмәтләрен белдерәсем килә иң беренче чиратта. Җыр чыгарганда мондый нәтиҗә булыр дип көткән идегезме? Юк. Айбикә миңа ни ди? Башта бит инде 30-нчы урында иде безнең. Айбикә әйтә инде, менә ди 30-нчы урынга менгән ди. Башта мин үзем дә накруткадыр дип уйлап куйдым. Аннан Айбикәнең эмоцияларын, йөзендәге шатлыкларын күргәч, әйтәм, юк, бу алай түгел. Димәк, чынлыкта да шулай менгән. Аннан инде икенче көнне Айбикә яңадан җибәрә, 14-нче урынга менгән Гөлсирин дигәч, инде мин бик нык шатландым. Бу минем өчен бик зур бәхет, чөнки беренче тапкыр андый музыкаль платформаларда күтәрелүе ул инде зур бәхеттер дип уйлыйм. Менә җырчылар өчен бигрәк тә менә җырны иҗат итәсең, чыгарасың, халык аны яратып кабул итә икән, ул зур бәхет. Әле язып та чыктылар, син анда Элвин Грей белән Ольга Бузованы да уздыргансың дип. Башка җырчылар, башка синең коллегаларың әлеге уңышыңа ничек карады? Ничек кабул иттеләр? Менә мәсәлән, безнең Вахап фестивалендә минем дусларым Азат Абитов, Фрәнис Габбазов, Зәлилә, алар инде бик сөенделәр, минем кебек үк. Дуслар шундый булырга тиеш инде, ул синең өчен сөенергә дә тиеш дигән шикелле. Бар, әлбәттә, булды менә кайбер менә сораучылар, бу накруткамы әллә дип язып җибәрүчеләр дә, ул булырга тиештер инде андый ниләр, сораулар. Төрле кеше төрлечә карый. Барыбер дә без, менә мәсәлән, минем иң якын кырыемда булган дусларым, алар минем өчен сөенә, мин аның өчен бик бәхетле. Рифат Фаттахов та бу турыда язып чыкты үзенең Instagram битендә. Җырның ничек язылу этабы һәм бу накрутка түгел, раскрутка нәтиҗәсе дип язды. Шуңа тукталып үтик, җыр ничек барлыкка килде, кайчан, ничек язылды ул? Җырны безнең автор менә Винер Фаттахов һәм Гүзәлия. Алар иҗат иткәннәр. Гүзәлия инде җырны җибәрүгә үк безгә ошады. Үзенчәлекле көй, аның сүзләре шундый матур. Әле Рифат Ахметовичка җибәрдем дә бу җырны ишеткәч, инде Рифат Ахметович әйтәм, нинди матур җыр дип инде Рифат Ахметович иң беренче сүзләренә игътибар итте. Кем язган дип, чөнки Рифат Ахметович инде ул менә мин аңа кадәр җырларның сүзләренә бик игътибар итмидрием фондка кергәнче дип әйтик. Менә җырларның төп фикеренә, төп асылына басым ясаучы, безгә өйрәтүче шул Рифат Ахметович булды, безнең продюсер. Һәм шуннан соң әле Рифат Ахметович шулай дип әйтте дә, сорады да, аннан инде әйдә алыйк, бу хит була торган җыр эшлибез, әйдә алабыз дип инде әйткәч, мин инде бик сөендем. Аннан инде бик озак кына аранжировка эшләнде. Аннан инде концертта, беренче тапкыр туй концертында, беренче тапкыр башкарга туры килде. Әти-әни каршында мондый җырларны башкару бик авыр икән. Чөнки 3нче куплетында мин түзә алмадым. Түйер тыгылды. Җырларга да туры килде инде. Но әти-әни дигәч, инде ул барыбер йөрәкнең түрендә аларның урыннары тора, аларның сүзләрен, исемнәрен әйтүгә елак килә дә баса инде. Бүтән кешеләр шулайдыр инде ул. Менә аннан инде бик озак кына яздырдык. Аларның процесслары бик авыр, бик озак. Шуңа күрә инде бу җырны мин сүз биргән идем, декабрьдә, январьда чыгарам дип. Сүземдә турып булмады.
чөнки бик озак эшләргә кирәк. Булар житсы күңелеңне салырга кирәк бу җырга. Шуннан соң гына менә эш килеп чыга дип әйтик инде. Бик күп эшләдек без бу җыр белән. 3 студиода гына яздырдык без аны. Аннан инде менә мин яздырып бетереп, безнең пиар менеджер Айбикәгә җибәрдем. Айбикә инде бөтен нәрсәләрен эшләп, интернетка дип әйтик инде, инстаграмнарга бөтен нәрсәләрен эшләп, обложкаларын ясап, видеолар ясап, шулай итеп анасын керттек. Вакыты шул вакытта гына җиткәндер дип аңлыйм инде. Җитешсезлекләр, нинди җитешсезлекләр күрдеңез анда ярты ел чыгармый торганда? Баштан инде әзрәк кенә аранжировкасында эшләттек, башта ошады. Аннан инде җырны бит күбрәк җырлыйсың, нәрсәдер үзгәртәсе килә, нәрсәдер җитеп бетмәгән, ишетә башлыйсың. Шуннан соң гына син аңлыйсың, җырның күңелгә ятып бетмәгән җирләрен күрәсең. Менә шул вакытларда әзрәк үзгәртергә туры килде аранжировкасында. Менә ахыргы моментларда гына без кульминационный, аңлыйсың инде, әйме, шундый иң югары ноктасыларына гына килеп эләктек дип әйтик инде. Башта беренче тапкыр яздырганда үземә ошамады хисләрем, чөнки мәсәлән сәхнәдә башкарасың җырыңны, синең хисләрең, сәхнәдәге хисләрең студияда яздырган хисләр белән туры килми, юмыла студияда. Аннан инде яздыргач бераз гына хис барлыкка килде, яздыргач җибәреп карадым, Рифат Әхмәтовичлар инде бәлки тагы да әйбәтрәк булдыра алырсың, хисләрен концертта бүтән төрлерәк иде бит дип әйткәч, яңадан яздырырга туры килде. Менә шулай итеп 3-4 тапкыр яздырдык без аны. Аның инде бүтән нишкәлекләре күп инде. Аны аңларга кирәк, эшләргә кирәк. Менә эшләсәң генә барлыкка килә дип әйтик инде. Менә җырлаганда хис мөһим дисең. Менә бу җырда нинди хисләр өстенлек итә синең? Мин менә Рәшит Вахапов фестивалендә эшләгән дәврдә минем җырым булмады әниләр турында. Без инде бик нык теләгән идек. Бу менә күңелем белән җырлыйсым килде, йөрәгем белән әти-әни турында башкарасым килде җырлар. Менә шушы вакытта гына булгандыр инде ул. Шушы моментта гына булгандыр шул җырның туасы. Менә әти-әниләр әйткәнемчә бик йөрәкнең кайсыдыр бик асылында торучы сүз, шуңа күрә бу тема, бу әти-әниләргә багышланган җырлар барысы да һәрвакыт асылда буладыр дип әйтәм инде. Менә шул. Ничек аңлыйсың син үзеңнең җырыңны, нәрсә җиткерергә телисең син халыкка шушы җыр аркылы? Менә беләсезме, әти-әни әйтүемчә иң кадерле кешеләр, менә укырга чыгып киткәч, әти-әни яныннан чыгып киткәч, алар сагындыра, туган нигез әти-әни. Шуңа күрә иң кадерле кешеләр булганга күрә шунда барыбер менә сагынасың, якын итәсең, озак кына кайта алмыйсың. Менә гастрольләргә дә туры килә, китергә, барып кайтырга озак кына вакытлар шунда да үтә. Соңгы вакытта инде телефоннан аркылы гына шалтыратасың да, әни хәлләрең ничек дип. Менә шул вакытларда була алмаган вакытларны шушы җырга саласым килде хисләрне инде. Һәм Аллага шөкер, халык та бик якын итеп, үз итеп алдылар. Аңлаганнардыр дип уйлыйм мин. Чыннан да бу җырны тыңлагач, шундый каз тәннәре йөгереп китә һәм әнигә шалтыратып, аның хәлен белешәсе килә башлый. Димәк, бу бик зур бәя дигән сүз. Инде Халыкның да шулай яратып кабул итү ул. Беренчедән әниләр темасына, чөнки әниләр турында җырларга беркем дә битараф кала алмыйдыр минемчә. Ансы шулай, иң кадерле, иң назлы кешеләр бит инде. Анда ана кичерешләре сурәтләнә, ананың көтүе, баласының Сүзләре бик мәгънәле, бик философский. Менә әйтүемчә тагын безнең продюсер Рифат абый сүзләргә бик нык игътибар итә. Менә ул Рифат Әхмәтович аңлатканнан соң да әле
тагы да ул сүзләргә ишенә үк керәсең. Менә мин аны аңлатып бетерә алмыйм инде. Койсы сүзләре шадында чиләк сагыш. Менә аның сүзләре бар. Узак кайта алмыйм дип кошасың килә, капка төпләрендә көтәсең. Менә припевында әнкәй мин еламыйм. Ул яңгырның тузлы күзеннән яңгыр ничек соң әле әнкәй мин еламыйм. Җырлап. Җырлап күрсәт. Менә шул мин еламыйм, минем күңелем елый. Яңгыр ява, ул бары тик синең күз яшьләрең түгел, ә яңгырның тузлы тамчыларыдыр дигән сүзләр. Ул шундый зур, матур, мәгънәле, төпле сүзләр. Менә шуларга бик нык игътибар ителә инде. Шуның белән безнең туры эфир ахырына якынлашып килә. Без сезнең белән әле очрашачакбыз. Тулы интервьюны безнең YouTube каналдан карарга онытмагыз. Рәхмәт. Рәхмәт.